штабта бар безнең методика, да? Нигәдер аны бер кеше кулланмый. Но безнең методика основана на тренинге, внушении менә. Без менә яшьләр белән татарин, Кашпировский кебек түгел инде, да? Но без менә шундый пытаемся, шундый итәргә инде, кузгатырга менә аларның иманнарын, рухларын, милләтне инде. Менә шундый мин татар теленең киләчәген. Ну, конечно, семья, конечно, детский возраст, bütün нәрсә, но менә шул тренингны без Мәскәүдә кулланабыз. Потому что татар, күпсе уже хәле татар белмәсә дә, балаларын татарча үстерсеннәр. И балалары алар менә милләт мәктәп турында высшее образование турында. Без настраиваем, что татар яшьләре рус телен руслардан да яхшырак белергә тиеш. Английский белергә тиеш. Татар был не внешний татар. Татар это культура, уровень, поведение. Үзен тота, үзен менә эшләй, үзен хезмәт итә, үзен тырышмый. Bütün кешедән аерылып торырга тиеш инде. Не должен в жизни добиться больше татарин, да? А добиться в жизни больше. И шул менә бу безнең идеология, он является каким-то рычагом воспитательной для самосовершенствования. Менә вкратце безнең идеология шул. Менә сезгә бик зур рәхмәт. Значит, мин пользуясь моментом, менә сезнең булдыгыз бездә кунакта, да, Мәскәүдә. И остальные тоже Мәскәүдә булсагыз, килсәгез, менә безнең яшьләр белән аралашсагыз, конечно, бик яхшы булыр. Безнең Мәскәүдә белән татарча, бик яхшы сөйләүчеләр дә аз инде хәзер. Шулай итеп Мәскәүдә булсагыз, безгә обязательно шалтыратыгыз, и безнең белән яшьләр белән аралашсагыз, бик яхшы булыр иде. Ярар, яхшы сәламәтлекләр, менә безнең Аксакал клубында бер 7 кеше бар, да? 2 хатын-кыз 5. Алар 90-нан узган. Менә алар җегетләр кебек, кызлар кебек әле. Вот сезгә для примера приедете, без сезне таныштырырбыз.